89 нчы елны Казан Кремлендә Сөембикә манарасы янына нинди фикер белән чыктык? Беренче дога, икенче дәүләт. Ягъни без халыкны, татарның яңадан егылган, ауган, харап булган дәүләтчелеген торгызу идеясе белән чыктык. Һәм еллар буе шушы дәүләтчелек идеясен күтәрдек. Хәтерегездә булса, шушы Бауман урамнары буенча без 25 мең кеше Дәүләт, азатлык дип кычкырып үттек. Әйе, без халыкны туксанынчы елларда бик бөек идея белән күтәрдек, дәүләтчелек идеясе белән. Бөек халыкның максаты да бөек булырга тиеш. Һәм Дистәләгән дәүләт тоткан татар халкының һәм шушы дәүләтләрен тиңгесез көрәшләрдә чиннардан һәм урыслардан талатып юкка чыккан татар халкының бер генә бөек максаты булырга тиеш, ул да булса, дәүләтчелек, дәүләтчелек, татар дәүләтчелеге. Әмма ләкин, кызганычка каршы, шушы 26 ел эчендә безнең дәүләтчелек идеясен бер яктан җитәкчеләр, икенче яктан үзебезнең юк-бар алдауларга ышанган милли интеллигенция тапап, турап бетерделәр. Ягъни, җитәкчеләр күтәреп чыктылар, нәрсәгә безгә дәүләтчелек, барыбер бирмиләр, әйдәгез федерализмга риза булыйк, диделәр. Булмый ул Россиядә федерализм! Булмый! Басып алган халык белән кол халык беркайчан да бер федерациядә тигез булып яши алмыйлар.